Зәйдә узган шимбәдә Милли мультфест балалар кинофестиваленең төбәк туры узды. Карагыз әле, бу бит безнең башкалабыз Казан. Зәйлеләр туган якка мөкиббән, балалар китапханәсе, Шол тарихлы кала мультфильмы, беренче мәктәп телевидениесе актив әгъзасы Фидан Насыйров Нинди матур минем туган ягым кыска метражлы фильм эшләде. Соңгысы тылсымлы келәмгә утырып, республика шәһәрләре буйлап сәяхәт кылудан гыйбарәт. Яшәгән җиреңнең бүгенгесе, үткәне тәрбия танып белү чарасы ул. Biz 1-2 сәгать ул фильмны төшердек, аны монтировать иттек. Фестивальдә татар телендә кыска һәм компьютер уеннар каралды. Эшләргә бәяне Татарстанның халык артисты Рамил Төхфәтуллин, Татар кино учреждениесе җитәкчесе Миләүшә Айтуганова, Татар мультфильм баш режиссеры Сергей Киатров, Долина график студиясенә нигез салучы Айнур Дәүләтов бирде. Зәй районында Заналь туры үтәчәк беренче бик җаваплы көн безнең өчен дә, балалар өчен әлбәттә бик җаваплы көн. Чөнки мондый бәйге беренче тапкыр республика күләмендә үткәрелә. Ул җыр, бию, сүз, нәфис сүз осталары, ул шактый гына еллар буена дәвам итә торган конкурслар безнең эшләп килә гамәлдә. Әмма менә бу мультипликациягә, кинога бәйле, компьютер уеннарына бәйле конкурсларның булганы юк. Балалар кинофестивале туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаена оештырыла. Зәйдә исә туган як елы. Татарча мультфильмнар балаларда миллилек, телгә мәхәббәт тәрбияли. Фестивальгә районнан 19 эш тәкъдим ителде. Татарча мультфильмнарга кытлык булуы, сабыйларыбызның башлыча рус телендә иҗат әсәрләренә тәрбияләнүе беребез өчен дә сер түгел. Инде килеп бүген балалар үзләре әлеге җаваплы эшкә алынганнар икән. Безгә моның өчен ихлас күңелдән сөенәсе һәм аларга кулыбыздан килгәнчә ярдәм күрсәтәсе генә кала. Төбәк турына республиканың 14 районыннан катнашучы җыелды. Конкурс анда катнашучыларга кино юнәлешендә иҗатта үзләрен табу, ачу мөмкинлеге бирә. Biz Яралаш алтын балык төшердек. Анда бер кыз мәктәпкә алтын балыкны алып килә һәм үзенең дусларына аның турында сөйли һәм шуны укытучылары ишетә һәм алтын балыкны үзенә ала. Төп максат ул балалардан нәкъ кинематографиягә, анимациягә килүче яңа хезмәткәрләр булсын иде. Чөнки безнең әле бүгенге көндә кино һәм анимация ул әле үсештә генә, без әле беренче адымнарны ясыйбыз. Ләкин әзерләмәсәк, балаларны ул киләчәктә булмаячак. Резима Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.